Бу «Үч кыз, үч дус» әкияттән түгел, шын тормыштан. Илсия Хуҗабикә, Гөлия Эшмәкәр, Лениза студентка. Һәр кайсының тормышта үз максаты бар. Өчесе дә эшкә батыр, тәвәккәл, актив ял итәргә яраталар. Бу дөньяда син кемгәдер кирәк, кемгәдер юаныч, кемгәдер терәк. Бу дөньяда сине кемдер көтә. Лениза гашык булгансың инде син, кара күзләре ут яна. Атлап килешенәнеп нидер сизенгән идем аны кызый. Кызлар, сезнең киңәш кирәк. Интернет аша бер егет белән таныштым һәм без аның белән очраштык та әле. Кызый ашыкма. Яхшылап сынап кара инде. Бездән киңәш ул сиңа. Кримәле урманнарга Юк, интернетка кримәле. Бүгінгі яшәешебезне интернеттан башка күз алдына китереп булмый. Элегрәк балаларга велосипед, пианино алып бирү дәрәҗә саналса, бүген һәр ата-ана баласын компьютерлы, ноутбуклы итәргә тырыша. Ни дисәң дә замана таләбе. Интернет аша танышу да заман белән бер рәттән атлап бару билгеседер. Ә виртуаль танышу ул бик тә мавыктыргыч. Охо, Илнар үзе укый, үзе эшли. Шибәр, озын буйлы. Әйдә очрашык дигән. Ура, ура! Бүген очрашуга барам. Сәлам. Привет, Лениза. Зак кеттеңме? Сенің қызларың ғұмыр көтерге риза мен. Ұялтма инде. Айтали, Илнар, сиңа нинди кызлар ошый? Миңа брюнеткалар ошый көп. Сен менен ошо интернет аша еш таанышасыңбы? Менә ниченче кыз мен айтали менә ошо свиданиега чакырган кыз, Ну, айт инде. Лениза, кандай тыңдай сөйлесек? Сізді екіншіге бұрдым, сен ала ярауай. Сәнсіз? Сәнсіз, ғафу етіңіз, біз бірінші тапқыр сізді. Бізге әзгіне болса да роллы, япон кухнясы турында сөйләгіз. Роллы полезные, в них очень много йода. Роллы файдалы ризыкларның берсе. Элегрәк ул деликатес саналса, хәзер исә аны студентларда алырлык. Ул йодка бай, айрыша йөрәккә яхшы тәэсир итә. Дөге, балык һәм су үсемлекләре роллының төп ингредиентлары. Бу ризыкны имбир, васаби һәм соустан башка күз алдына китерүе авырдыр. Сезгә ничектер тик шулай да бүген танышкан егетем бераз гына оялчан булды ахыры. Қызларына бейгенде қошата екен. Гашык булу яратуны сүзләр белән генә түгел, төрле гамәлләр, символлар белән дә белдерергә мөмкин. Әйтик, мәсәлән, шушы гади генә йөрәк эшенә бик күп мәгънә сыйган. Сез дә яраткан кешегезгә һәр вакыт игътибар күрсәтегез, яратыгыз һәм дә яратылыгыз. Кием сойлоуда бик авыр икән бит кызлар. Акчаң булса, хәзер кием җитәрлек ул Илсия. Сиңа нәрсә яшь кешегә рәхәт нәрсә кисәң дә килешә. Менә бит миңа төз, матур күренергә кирәк. Бер танышым миңа модельләргә барырга киңәш итте.
һәм шулай эшләрендә. Булдырғансың Илсия, аннан миңа да сөйләрсең әле, яме. Ярар кызлар, мин китәм. Мине бүген төнге клубка чакырдылар. Біразны әзерләнеп аласым бар. Сезнең белән бик тә күңелле булдым. Пока-пока, киләсе атнага кадәр. Күңелле яллар сиңа, яме. Каникуллар узак булмый ул. Сау бул, Линеза. Пока. Шалтырат. Ел-ел Илсия басайлар ник. Карыйм. Ой, син бошка шарак бүген чыннан да. Бик шәп модельер, дизайнер белән таныштым мин. Койсы хатын кызга нинди төсләр кулланырга, нинди стильдә киенергә мин хәзер барысында беләм. Кем инде ул сине шулай шаккаттырган? Ул Чаллы егете, хатын кызлар киеме дизайнеры Рөстәм Исхаков. Беләм. Минем аның киемнәр кибетендә һәм студиясында булганым бар. Ул үз коллекциясын бездә генә түгел, хәтта чит илләрдә дә тәкъдим итә. Bu yaz kolleksiyasi бәләкәй күлмәкләр, озын күлмәкләр, хәзер алар бик модада дип әйтәсем килә. Һәм күрсәтеп тә китәм мин аны. Хәзерге тренд дип әйтәләр инде, модада, трендта. Әйе. Озынлыгы, шундый озын. Байтып куйыкмы? Озын. Менә. Иденгә кадәр. Иденгә кадәр. Искиткеч матур. Әйе. Бу инде хатын кызның гәүдәсен тагын да зифарага итеп күрсәтә. Әлбәттә. Шулай ук монда булырга тиеш әле безнең төрле аксессуарлар, төрле путалар, шарфлар, шулай ук шундый төстә. Кичкенә шундый детальләр тагын булырга тиеш. Булырга тиеш. Шулай ук бу төсләр теге сары төс белән бик матур гармонировать итәчәк. Стиль ул модага караганда югарырак. Ул стиль ул кешенең үзе дигәнен аңлата. Минем өчен 50-60 ел стильләре иң матур стиль. Менә синең бу күлмәгең 50-нче еллар Стиле була инде. стиле була. Сез беләсез икән, менә әйтик, хәзер журналларда бик күп язалар шәмәхә төс модада дип. Но шәмәхә төс бик куркыныч төс, әйтик, ул һәр кешегә дә килешми. Һәр кеше бит 4 типка бүленә. Кыш типына шәмәхә төс бик килешә. Кыш типы ул күбрәк кара күзле, кара чәчле, шундый типлар инде. Шулай ук шәмәхә төс килешә күз типына. Жиренчәчле, сипкелле, яшел күзле кызларга шәмәхә төс, ачык шәмәхә төс шулай ук нык килешә. Инде менә җәй һәм яз типларына теге ачык куе шәмәхә төс килешми. Аларга күбрәк сирень, лаванда төсе, ул инде менә сыйграк, пастельрак төсләр сайларга кирәк. Менә шундый мәкаль бар тагын. Тегүченең туны ертык диләр. Балтачының өе тишек ди. Менә сез үзегез Итекченең итеге юк диләр. Әйе, итекченең итеге юк. Менә сез нинди үзегез нинди стильдә ничек киенергә яратасыз? Күбрәк мин джинс чалбарлар, күбрәк трикотаж кием. Минем өчен менә хатын кызның матур киенүе, стильле киенүе беренче урында тора. Танылган дизайнер булса да Рөстәм Исхаков мода фанаты түгел. Артык кышкырып торган төсләр яратмый. Хатын-кызларга да күбрәк аксыл, көлсу, көрән төсләрне тәкъдим итә һәм алар гармониядә булырга тиеш ди. Сез бит инде Чаллыда үскән егет. Чаллы шәһәре турында уй кичерешләрегезне әйтеп үтегез әле. Һәр тукталышы, һәр паркы, һәр өе дип әйтик, минем хәтердә гомумән Чаллы минем күңелдә теге ак шәһәр булып саклана. Гомумән мине белгәннәргә, белмәгәннәргә дигән Казаннан Чаллыга кайнар сәлам. Күлмәкнең баш киеме булырга тиеш. Ул шулай булганда гына бөтенесе бергә ул ничектер матур күренә. Һәм әлбәттә күлмәкнең
кыйммәт булуы мөһим түгел. Үземә ничек ошый, үзем ничек телим, шундый күлмәкләр киям. Бигрәк тә инде сәхнәдә кешедә булмаганрак әйберләрне күрсәтәсе килә. Менә мәсәлән бу юбкада алып күрсәтим әле. Берничә төрле токымадан эшләнгән. Ул бик матур күренә, мондай токыма юк инде. Шуңа күрә ул ничектер башка кешеләрнекеннән аерылыбрак торырга тиеш дим инде. Һәм менә ташлар белән ул ничектер матур булып башкача инде һәрхәлдә бисерлар, ташлар белән, сәйләннәр белән. Минем уйлавымча, хатын-кызның ичке матурлыгы белән тышкы матурлыгы тәңгәл килергә тиеш. Гүлия, мин хәзер Bubblegum төнге клубында. Мындагы яшьләр, чират әле монда ишек төбендә. Аха. Гафу ит, озак сөйләшеп тора алмыйм. Ничек булса да эшкә үтеп керү ягын карыйм әле. Җәмәгать, төн ул яшьләрнең дусты диләр. Килешәбез, төн ул гаҗәеп серле, могҗизалы бер вакыт. Берәүләр төнлә йоклап ята, кемдер төне буе таңга кадәр күңел ача. Төнге клуб ул үзе бер дөнья. Һәм монда яшьлек, юләрлек атмосферасы, яшьлек җиле исеп тора. Һәм без дә берничә минуттан әлеге дулкынга көйләнербез. Менә күрерсез. Тапшыруыбыз алтын балык дип атала. Әгәр дә кайчанда булса сезгә алтын балык лексә нәрсә сорар идегез? Бәхет, сәламәтлек, озын гомер. Ярый, рәхмәт кызлар, уңышлар сезгә. Пока-пока. Җыр белән дус ишләр табыла ди халык әйтеме. Бу чыннан да шулай. Элегрәк әби-бабайларыбыз гармун, тальян күрекләрен тартып моңланса, хәзерге 21 гасыр яшьләре караокега кушылып җырлауны үз итә. Әгәр дә инде җырларга һәм биергә яратмыйсың икән, төнге клубта тынычрак урын бар. Бу спорт яратучылар почмагыдыр мөгаен. Инде күреп торабыз, безнең яшьләребез боулинг уйный. Сәлам, егетләр, кызлар. Сәламсыз. Ничек кайфләр? Супер. Сез кайда укыйсыз? Инок институтында белем алам. Сез боулингка гашык, шулаймы? Әйе. Тагы нинди спорт төрләрен яратасыз? Чаңгыда шуабыз, шундый рәхәт чаңгыда шуарга. Боулинг уйнаганда иң мөһиме нәрсә дип уйлыйсыз? Менә нишләргә кирәк? Менә иң яхшы шабырга, әйме? Иң прям менә дөрес торга. Әйе. Сезнең хәзер кем беренче урында бара? Мин. Котлыйбыз сине. Менә бу егетебез янына барыйк әле, син безнең бик гламур егетебез, шулаймы? Мин Казаннан кайттым кунакка. Әйт әле, менә Казандагы клублар нәрсәсе белән аерыла? Дөресен әйткәндә, Казан клублары ял итә. Син безгә хәзер серләрен әйт әле, боулингта уйнауның серләрен. Төгәллек. Менә мин боулинг уйный белмим, син мине өйрәтеп карыйсыңмы хәзер? Без проблем. Алайса киттек, әйдә. Сез җырлый беләсезме? Әйе. Әйдәгез, хәзер алтын балык турында җырлыйбыз. 1, 2, 3. Алтын балык. Алтын балык. Рәхмәт сезгә, уңышлар, пока-пока. Клубның иң кайнар ноктасы мөгаен ул шушы танцполдыр. Яшьләр бийләр, хәрәкәт итәләр. Без дә хәзер иң оста биючене билгеләячәкбез һәм берничә үзенчәлекле генә хәрәкәткә дә өйрәнербез сезнең белән. Күңел ачучылар арасында Чаллы Татар дәүләт драма театрының яшь актеры Руслан Ибрагимов та бар. Ничек кәефләр?
Әйбәт Линиза, әйбәт, бик яхшы, бик күңелле. Яшьләр ышансын өчен синең театрдан икәнеңә әйдә образга кереп күрсәт әле. Линиза, үземнең чыгарган гына бер матурына бик күп диткән бер генә шигырьне җырлап дигән, сөйләп кенә үтәм тиз генә. Кирпек астында кара күз, кара милә шикелле, аның елмаеп каравы бигрәкләр дә сөйкемле. Шул кара күз бер карата керә йөрәк түренә, яратам дип бишек әйтим, шул матурның үзенә. О, шәп булды бу Руслан, шәп. Бу синең кызыңмы? Юк, каяндыр килеп эләкте. Ә соңрак без Руслан белән танцполдагы кызып биюче гүзәл туташларны күзәттек. Аның фикеренчә, иң сөйкемле, чибәр, тыйнак татар кызларына хас булган сыйфатларны үзенә җыйган кыз кайсы микән? Һәм без аны таптык та ахыры. Шибәр инде Линиза, ничә дәстең? Алайса син бу балыкны бүген капмага нәктер. Һәм шуннан соң яшь актерыбыз Иптәш Ибраһимов төнге клубта башка күренмәде. Ул югалды. Мөгаен шул кызны озата киткәндер әле. Мәхәббәт фронтында уңышлар сиңа, Руслан. Яшьләр, онытмагыз, кәеф хуҗасы без үзебез, инде күңел ачканда кәеф дигәннәре иң югары ноктада булырга тиеш киләсе атнада. Bubblegum төнге клубында шимбә көне клуб стилендәге музыка булса, якшәмбе исә R&B стилендәге музыка. Һәм күрдегез, Bubblegum төнге клубының үз йөрәк тибеше. Егетләр, кызлар, сезнең дә бу көннәрдә йөрәгегез аеруча нык тибәдер ни өчен дигәндә, гашыклар көне якынлаша бит. Алтын балык тапшыру ярдәмендә сез дә яраткан кешегезне оригиналь рәвештә котлый аласыз әлеге бәйрәм белән. Ничек мәхәббәт аңлатыр идегез бу хакта? Безгә языгыз яисә шалтыратыгыз. Ике йөрәк һәр вакыт бергә типсен.